Хәерле көн, дуслар. Şu камераны йөртеп алыйм әле. Менә без Китап радиосында кунакта бүген Алмаз әфәнде белән. Мин дә күрсәтәм вакыт Альбинаны. Бездә кунакта. Сәлам. Акшарлык газетасы. Һәм без бүген бер бик җитди, шул вакытта кызыклы да тема турында сөйләшергә булдык. Ни өчен без икәү, ни өчен мин килеп кысылдым бу проблемага, чөнки безнең Инстаграмда, бәлки кемнәрдер күргәндер дә, хәбәрдардыр да бу хәл белән. Мин Альбинага килгән бер хатка үземнең фикеремне белдердем. Һәм шушы фикер белән бәйле рәвештә ни өчендер күңелем кушты шушы туры эфирне, шушы подкаст яздыруны. Асылы нәрсәдән гыйбарәт иде? Ул үзенең Instagram аккаунтына куйган иде яшь баланың, яшь кыз баланың хатын. Ул хатта әйтелгән иде, менә минем яшь кичкенә бала булуыма карамастан, әти-әнием минем үземнән күпкә өлкән кешегә кияүгә бирергә җыена дип. Без бала дип сөйләшмик, чөнки бала дигәч, хәзер безнең подписчикларыбыз, тыңлаучыларыбыз бөтен кичкенә баланы күз алдына китерә. Үсмер кыз дип әйтә. Минем өчен бала ул 14-15 яшьлек, 16 яшьлек бала. Ләкин менә хәзрәтләрнең фикерләрен укыдым. Нурулла хәзрәт гомумән 13-12 яшьтән без инде балага бала дип карарга тиеш түгел дип аңлата. Алар тиз өлгерәләр, тиз җитлегәләр. Ул тема атаган сөйләшербез. Үсмер кыз дип әйтик. Әйдәгез. Балих булмаган үсмер кыз. Һәм менә ул безгә мөрәҗәгать итте. Миңа Гомумән үзенең кем икәнен әйттеме, сез аны беләсезме? Мин аны беләм, ләкин мин аның кемлеген ошарга исемен әйтергә җыенмыйм, чөнки аның да үтенече шундый. Кирәге дә юк. Кыска гына әйтеп алганда, мин аны хатында сөйләү манерасыннан, аралашу манерасыннан танымасына чык кыскартып сүзләрем белән бирдем. Әти-әнием мине үземнән күпкә өлкән кешегә кияүгә бирмәкче булалар. Минем укыйсым, дөнья күрәсем, үз ярымны үзем табасым, чынлап гашыйк буласым килә дип язган бу кыз. Дөрестән дә бит менә мин бу миңне түгел, гомумән күбесенчә халык, минем уйлавымча, бу ситуацияны революциягә кадәр язылган татар классикасыннан укып кына белә торгандыр. Һәм шунда тарихта үткәннәрдә калгандыр дип уйлыйм. Ләкин бүгенге көндә мин Татарстанда гына түгел, Татарстаннан читтә булган регионнарда шулай ук андый гадәт барлыгын әзме күпме белә башладым. Чөнки инде 12-13 яшьлек кызларны кияүгә биргәнен мин беләм. Неужели татарда да андый гадәт киң таралган? Андый мөмкинчелек бар. Ничек уйлыйсыз? Һәм сез сораган кешеләр, сез белешкән кешеләр нәрсә дип җавап бирә? Бу нормальмы, түгелме дип? Инстаграмда менә бик күп подписчиклар, комментарийлар күп килде. Алар моны 40 еллыкка саныйлар бу әйберне. Гомумән кыз баланың хәзер кияүгә бирү түгел, нәрсә киендерү, нәрсә ашату мәсьәләсенә килгәндә дә балаларның фикерләре әти-әнидән сорамый, әти-әни үз фикерен балаларга тага алмый дип язалар. Ләкин без онытмаска тиеш, шундый гаиләләр бар, анда әти әйтте, хатыны да каршы килә алмый, туганнары да каршы килә алмый, һәм ул бүгенге көндә дә бар кызганычка каршы. Һәм дин белән, шәригать белән аклап, бу әти сүзен зурлауны, әти сүзенә чыкмауны ничектер һаман да хоплыйлар, киресенчә әле аны хәзер яңадан традицияләрне кертеп җибәрү өстендә эшлиләр. Моның плюслары белән минуслары менә бер тигез дип әйтер идем мин. Мин әти сүзе закон дигән сүз белән мин килешәм. Ләкин әти сүзендә генә әле акыллы булган. Ләкин бит әти кешенең сүзе булырга тиеш адекват. Менә мин әйттем дә бетте дип түгел, бит әти әйтте дип аны 5 яшьлек баланы да ниндидер каядыр сатып җибәрергә була. Шулай бит. Монда бит килеп кушыла әни сүзе. Әни сүзе килеп кушыла, һәм менә шуңа. Әни нәрсә ди? Бер мисал исемә төште. Ул гаиләне мин үзем фақат белмим, ишетеп кенә беләм. Монда Казанга күчеп килгәч, 1-2 ел узгач, шул гаиләнең хәлләрен танышларыннан сораштырган идем. Нишләп яталар, ничек дип. Аларның якын дуслары бит инде аерылыштылар ди. Ягъни мәсәлән, әни кеше, әти кешенең сүзенә каршы килгән. Ни өчен дини шундый тәртипле матур гаилә яратышып өйләнешкән парлар бит инде ире 13 яшьлек кызын үзенең дустына кияүгә бирмәкче булган. Кинәт кенә менә шундый фикер карарга килгән, хәл иткән, туганнары да хуплыйлар бу йөрнең фикерен. Хатыны аерылып киткәч, хәтта ярдәм итүче дә булмаган, дуслары янына Казанга күчеп киткән булган. Мин бу хәлне хәтерлим ахрысы. Берничә ел бит булды ул, мин хәзер. Бәлки уртак танышлардыр, чөнки андый мисаллар тормышта күп булмый. Ләкин шундый хәлне ишеткәч, мин гаҗәпләнгән. Менә ул ханымның бер яктан яулыгын салыр дәрәҗәгә
жетіп нәфрәтләнүен аңлыйм да, чөнки кемнең артык кызы булсын инде. Дөрес. Ләкин менә үзең дә әйттең, һәм гомумән бу дөрестән шулай, күбесенчә хатын-кыз әти иренең сүзенә каршы килә алмый. Менә дин дип әйтәбез, димме? Динилек, тәкъвалык, күндәмлек. Дин үзе нәрсә дип әйтә белештегезме сез? Белештек, хәзрәтләрнең фикерләрен менә хәзер әйтәм, гаилә мәчете имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин белән бу темага аның фикерен язып алдым. Шулай ук Йосыф хәзрәт Дәүләтшинның фикерләрен җиткерде. Ләкин иң каршылыклы шул ук вакытта бик нык уйландыра торган фикер Нурулла хәзрәтнеке булгандыр дип әйтер идем. Гомумән үзенең фикерләрен Буларны барысында Акчарлак газетасының алдагы саннарыннан укый алачаксыз, дуслар. Бүтәнсен дә сөйләп бетермибез алар фикерләрен, ләкин Нурулла хәзрәтнекенә тукталасым килә. Менә беләсезме, нинди шундый кызыклы сүзләр әйтте ул. Бүгенге көндә яшь үсмерләрне ирексезләп кияүгә бирәләр үсмер кызларны дип чаң сугарга иртә әле бу тенденция алмаган ди. Менә үсмер кызлар олы яшьтәге ирләр белән папиклар белән очрашып йөрүләре мәсьәләсе. Ул хакта инде чаң сугарга сынга калдык, без инде кызларны югалтабыз ди. Качагында кыз баланы иртә өлгергән ирләр белән иртә кызыксына башлаган кызларны вакытында кияүгә биреп урнаштыру бәлки дөресрәктер дә дигән фикер әйтте. Килешмәү мөмкин түгел, шулай бит. Бер яктан караганда, әгәр дә инде бала үзенең киләчәген оештыра алырлык дәрәҗәдә фикерләр дәрәҗәсе юк икән, димәк, аның белән идарә итәргә кирәк. Һәм инде әгәр дә бу яшь үсмер кызны кияүгә бирү бит ул шул ук исәптән шушындый начарлыктан саклап калу йөзеннән дә, яисә инде килеп туган начарлыкны төзәтү йөзеннән дә барган мөмкин, шулаймы? Балалар. Без бала дибез дә, менә һәм шул бала, миндә хәтта 18-19 яшьлек егет кызларга карыйм да, сабый димен, бала димен. Асылда бит инде алар күптән өлгергән, аларның үз тормышы, үз хыяллары, максатлары ярый да, менә һәркем уйлап тормышын ничектер планлаштырып, ниндидер максатка эшкә таба барса. Кемдер азгынлык юлына баса. Һәм менә монда бер генә яктан карау дөрес түгел. Ләкин мине иң борчыганы менә шушы фикерләрдән, кеше ни әйтер дип куркып яшәп, хатын-кызларның, кыз баланың басылып тиранияга, педофилияга юл куюыбыз. Алар яклаусыз калу. Әйтеп торам, шундый 13 яшьлек кызны әтисе кияүгә бирәм дигәч, хатынын яклап, хәтта туганнары да чыккан шул кызның әнисен яклап. Аңа китәргә туры килгән. Димәк, безнең бу хатын-кызлар, бу кыз балалар яклау сорап беркемгә бара алмыйлар. Мәчеткә барасың, хәзрәткә, ул әтиеңә каршы барма, дингә каршы барма ди. Ул сиңа игелек тили ди. Туганнар шулай ук дип әйтә. Ничек ул кыз соңыннан үзенең бәхетсезлеген, үзенең башкача яшисе килүен расларга, исбатларга һәм алга таба яшәргә тиеш. Бит бар закон дигән нәрсә. Закон нигезендә 16 яшькә кадәр ялгышмасам кияүгә чыгарга ярамый. Кияүгә бирергә ярамый, өйләнешергә ярамый. Ләкин бүгенге көндә ул законнарны шулай. Китә алалай куйсам. Идән алай карап куябыз. Идән карап кирәк. Син матуррак шуңа күрә. Сиңа карап торсын. Алыштырып алырбыз. Һәм закон дигәндә, менә алай дисәк, закон кешене кыйнамаска, кешене рәнҗетмәскә куша, яклый. Шулай берләрдә әйме, бездә яшеренеп калган, без белми калган күпме гаиләдәге русча әйтим инде насилие очраклары, хатын-кызларны җәберләп, кыйнап яшәү очраклары, исерек иргә түзеп яшәү очраклары. Кемдер яхшысынмый, кемнеңдер ире ишеп, яки ишми кыйнаса да үзенең гамәлләрен яшерә белә. Әле бит үзәтисе булмаган, яисә үзәнисе булмаган очрактагы гаиләләр күпме? Шулай бит үгияни ягыннан җәберләр күпме? Һәм шул исәптән шул сексуаль нидәге пландагы җәберләүләр күпме? Һәм без закон дибез дә, ләкин ул закон бит 100% яклап бетермибез. Һәм хатын-кызга үзенең хаклы булуын яклау гомумән бик кыен. Менә хәзер андый-мондый хәл була икән, Аллам сакласын. Аны башта урамга чыгып, кайдадыр барып мөрәҗәгать итәргә, сөйләргә дә куркасың, уяласың. Чөнки үзеңнең шушы ситуациядә калганлыгыннан уяласың. Моральга килеп чыкты, шулай бит. Кеше уяла. Үзенең проблемасын әйтергә, үзенең
ничек дип әйтим, күңелендә булган ниндидер аның тормышына куркыныч янаган әйберне кычкырып әйтергә кеше курка булып чыга, шулаймы? Дөресме? Чөнки безне бит без басым астында тәрбияләнәбез. Артык сөйләшмәскә, олылар фикеренә, этик фикеренә, дин фикеренә каршы бармаска, сабыр булырга тиешбез. Нишләргә була? Нәрсә эшләргә була? Мин теге сине чакыруым да, синең белән сөйләшергә, аралашырга теләвемнең дә сәбәбе нәрсәдә иде? Ничек моңа каршы торып була, яисә ничек моны туры юлга кертеп җибәреп була? Берәр киңәш бирүче булдымы? Әлегә киңәш бирүче булмады. Хәзрәтләр үз фикерләрен җиткергәндә, гомумән, һаман шул законнарга нигезләнеп, бу гамәлләрнең булырга тиеш түгеллеге хакында ата-ананың шәригать кануннарында, шул ук вакытта башка кануннарны, законнарны онытмаска тиешлеге турында әйттеләр үз фикерләрен. Рөстәм хәзрәт ул кыз бала әтисенә нинди начарлык эшләргә тиеш, аны ирексезләп үзеннән ничә яшькә олы кешегә кияүгә бирсен өчен дигән фикерләр җиткерде. Миңа калса, бу ситуациядән чыгу юллары беренчедән бу проблеманы хатын-кызлар, шушы яшүсмер кызлар үзләре кычкырып әйтергә курыкканда, уялганда, менә хәзер дә бит безгә мөрәҗәгать итүче аноним булып калырга теләде һәм без аның теләген хөрмәт итми чарабыз юк. Ләкин икенче яктан караганда, законлы рәвештә, законлы нигездә сез аңа ярдәм дә итә алмыйсыз. Итә алмыйбыз, без кыса алмыйбыз ул гаилә тормышына. Әгәр дә инде үзенең йөзен ачып, үзенең исемен ачып әйткән, мөрәҗәгать иткән булса, ул вакытта инде ниндидер юристлар яллап, сез закон рәвешендә бу әйберне, тәртип нигезендә бу әйберне хәл итә алыр идегез. Без бу теманы менә шул газетада, радиоларда, телевидениедә, җәмгыятьтә күтәреп, шушы темага карата билимле, гыйлемле кешеләрне, закон өлкәләрендә эшләгән юристларны, адвокатларның фикерләрен, хәзрәтләрнең фикерләрен бөтенсен язып торган очракта, җәмгыятькә, халыкка исләренә төшереп торган очракта, 13 яшьлек, хәтта 18 яшьлек кыз баланың 30 яшьлек ир белән нинди уртаклыгы бар дип чаң суккан вакытта, бу законга каршы бара дип чаң суккан вакытта, миңа калса, бу очраклар бөтенләй бетмәсә дә кимрәк булыр иде. Әтияниләр безне бит әле җавапка тартырга мөмкиннәр дип уйланыр иде. Димәк, нәтиҗә ясап бу ситуациягә нәрсә эшлибез? Без чакырабыз әлеге хәлдә калган туташларны, дип әйтик, ярдәм сорарга уялмаска. Ярдәм сорарга уялмаска, шул ук вакытта, әгәр дә менә Нурулла хәзрәтнең фикереннән, Нурулла хәзрәтнең сүзләренә әйләнеп кайтам. Бу темага чаң кагарга иртә бу тенденция алмаган тема ди ул. Бәлки без бу хакта белмибез генәдер. Чөнки менә мин генә 3 мисал китереп яздым. Менә шушы кыз баланың хаты, бер танышым иреннән аерылып китү турында һәм бүгенге көндә инде үсмер, балигъ булган 18 яшьлек кызның әтияниләре динләп кияүгә биргәннән соң ул ир белән тора алмыйча аерылып китү турында. Дөрестән дә, бу бит инде бик сирәк очракта зур яшь аермасы, ничек дип әйтим, кешеләрнең бер-берсенә туры килүенә уңайлыгын ясыйлар. Чөнки 18 яшьлек яшь кеше белән 30-35 яшьлек өлкән яшьтәге, зур яшьтәге кешенең бер-берсен кабул итүендә, дөньяны кабул итүендә, гомумән дөньялыкта булган, җәмгыятьтә булган, хуҗалыкта булган әйберләргә карашы бик сирәк очракта туры килә. Чөнки алар икесе ике дөнья кешесе. Чөнки алар берсе яшь, берсе инде яшьлеген узган кеше. Һәм бу сирәк очрак, ул ике кеше берсен-берсе тапканда гына Әлбәттә, мәхәббәт була андыйлар, була андый, ләкин андый никахларда, андый кавышуларда минем тормыш тәҗрибәмә карап мин җавап бирә алам. Бу сүзләрем өчен андый никахларның да 99% вакыт узгачтан 3-5 елдан соң җиңдерелә. Чөнки алар аңлыйлар, аларның уртак сөйләшү әйберләре юк. Берсенең инде теге якта, ә икенченеке әле яшьлеге бала чагы тарта. Шуңа күрә яшьләр, яшь балалар, яшь кызлар, үсмер кызлар, балигъ булган яшь кызлар, яисә киресенчә егетләр өлкән кешегә кияүгә чыгарга, өйләнергә җыена икән, бу бик җитди адым дип уйлыйм, һәм инде бик күп очракта һәм бик еш очракта иманым камил, бу яхшылык белән тәмамланмый. Яхшылык белән тәмамланмый, ләкин әле ул кыз, мин бу ирне ошаттым, мин аны яраттым, ул акыллы, миңа яшьтәшләрем арасында кызык түгел дип әйткән очракта, бу бер хәл.
бәлки аны кабул итәргә кирәктер. Безнең анда эшебез юк. Әти кеше ул эшләгән, аның байлыгы бар, ул сине тәэмин итәчәк дип 2-3 хатын ала торган шәригать кануннары буенча күп хатынлы гаиләгә үзенең яшь кызын ирексезләп кияүгә бирү бер кысаларга да симми. Күп хатынлык турында сөйләшмәдек бит. Минем белүем буенча һәм ишетүем буенча һәм үзем свидетельничек үзем шаһид булганча бар ситуацияләр кайсыдыр ки мин белгән яхшы гына гаиләдән матур гына тәти генә кызлар ачуым килмәгәе икенче яисә өченче хатын булып официаль рәвештә икенче яисә өченче хатын булып бару очраклары бар. Ләкин аларны бу ир тәэмин итәргә сүз биргән икән, сүзендә тора икән, аның гаебе бар. Каршылык юк. Мин гаебне күрмим. Ул кыз бит үз ихтияр белән, үз теләге белән бара. Ләкин ул шибәр кыз, ул теге товар кыяфәтен югалтмаган кыз, ул яшь кыз, ни өчен ул икенче хатын булып бара дигән соравым гына бар минем. Сул кызларга сорау. Мин андай бергә лояль карыйм, ничектер гадәти күренеш кебек. Мин теге сукмыйм да, ритмыйм да, ләкин мин аптырата улай бер. Миңа калса, монда бернинди мәхәббәт тә роль уйнамый, бары тик тәэмин итү. Тәэмин итү үзенең алдагы кызларны ашыйсы килә, киенәсе килә. Шуңа күрә ул риза икенче хатын булып калырга. Икенче яктан әле бар тагын дини ягы, чөнки дингә кергән, тулысынча кергән кеше, ул кияүгә чыкканда, яисә өйләнгәндә үз тиңен эзләп табарга һәм үз тиңенә өйләнергә кияүгә чыгарга тиеш. Шуңа күрә кайсы бер кызларга бәлки дин ягыннан менә шушы тәкъвалы, инде моныңча 2 хатынлы булган, намазын укыган, 5 вакыт намазын укыган, дини кануннарны тоткан һәм аны киләчәктә җәннәт өчен тәрбияләячәк кешегә кияүгә чыгу бәлки яңа кулайрактыр. Кулайрактыр. Бу бит алар үзләре шулай сөйләр, аларның ихтияры. Монда ирексезлек турында сүз бармагач, ничектер тыныч карыйм бу ибергә. Димәк, кабатлап әйтик, әгәр дә ирексезлек бара икән, нишләргә кызларга? Мөрәҗәгать итсеннәр. Шул ук дин әһелләренә мөрәҗәгать итсеннәр, әгәр дә алар ислам динендә икән. Бүгенге көндә редакцияларга, телевидениеларга чыгу мөмкинлеге бар. Без күпләрнең исем, фамилиясын, адресын тулысынча әйтүен таләп итсәк тә, материаллар эшләгәндә танышып, фото, видео материал белән бастыруга өстенлек бирсәк тә, шундый четерекле темалар бар. Аноним кешенең анонимлыгын саклау кирәгрәк, урынлырактыр дип тә уйлыйсың кайчагында. Менә бу очракта да бу кызның исемен, гаиләсен фаш итеп без нәрсә атабыз. Бардык ул кызга проблема ясыйсыз. Һәм башка гаиләләр шул проблема эчендә йомылачак. Аноним рәвештә мөрәҗәгать иткән очракта әле бу проблемадан чыгу юлларын законга нигезләнеп әти-әниләрне акылга килергә ничектер этәрә алабыз. Дөрес. Мәгълүмат җиткерәбез аларга. Дөрес. Аралашу каналлары күп, Instagram мул, WhatsApp мул. Бүгенге көндә мөмкинлекләр күп. Аноним мөмкинлекләр, электрон мөмкинлекләр күп. Шуңа күрә әгәр дә инде кешене ирексезлиләр икән, бу бернинди кысаларга да, бернинди мораль һәм законлы кысаларга да сыймый торган әйбер. Шуңа күрә көчләү, ирекне кысу бар икән, кеше үзенең сүзен кычкырып әйтергә тиеш. Кычкырып әйтергә тиеш, барыбер бу ситуациядән котылу юлын табарга тиеш. Аннан соң алдагы көнне дә уйларга кирәк. Кияүгә чыккан кыз бала табачак дигән сүз. Шәригать кануннары буенча әле ул ир яңадан аның өстеннән тагын икенче, өченче хатын алмас дигән шаныш та юк. Әгәр дә ризалыгы бар икән, алсын. Әгәр дә ризалыгы юк икән, үзенең ризасызлыгын җиткереп, бастырып һәм убедительный итеп бурыча әйткәндә ышандырып, ире инде бүтән уйламаслык итеп әйтә дә белергә тиеш. Шулай тәрбияләй алсак иде без үзебезнең кызларыбызны. Безнең аннан соң диния нәзарәтенең дә по правам человека ничеге алар, кеше хукуклары буенча комиссиясының да интернетта, сайтларда кайнар линия телефоннары бирелгән. Редакцияларның Instagram аккаунтлары, хәтта шул артистларга, блогерларга чыккан очракта да, белмим инде, алар арасында да мәрхәмәтле, кешелекле кешеләр бик күп. Менә кемне кеше якынрак күрә, ситуацияны хәл итү юлында кемне ышанычлы дип таба, мөрәҗәгать итәргә кирәк дип саныйм. Кичә шундый матур күңелле никахта булдым. Кияүгә
4 яшь, келінге 29 яшь. Шундый бәхетлеләр, шундый ничек дип әйтим, тормышка осознанный, инде үз акыллары белән, үз әзерлекләре белән аяк басалар. Менә шундый никахлар күбрәк булса инде, уйланылган, осознанный никахлар. Үткән гаиләләр. Шундый гаиләдә туган балалардан асын бәхетле булып үсә. Ярый, ул вакытта шуның белән шул. Бик зур рәхмәт игътибарыгыз өчен. Әлеге этик әңгәмәнең язмасы булыр безнең YouTube каналыбызда. Акчарлык әгәрдә кирәк тапса, һәм Китап радиосының YouTube каналында күрерсез әлеге язманы. Әлеге исән сау булыгыз. Һәм бу темага карата үзегезнең фикерләрегезне, әңгәмә вакытында яңгырамаган яңа фикерләр бардыр бәлки. Язып җибәрегез, без аларны башка укучыларыбызга җиткерербез. Ялмагыз. Рәхмәт сезгә, сау булыгыз.